Исемнәре халкыбыз күңеленә уелып калырдай улуг шәхесләребез бар. Шундыйларның берсе һичшиксез Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты, Татарстанның ат казанган артисты Тахир Якупов. Җырчының туган ягында Теләче районы Иске Җири авылы мәдәният йортында Карачтау авылы көйләре дип исемләнгән Тахир Якупов исемендәге беренче республика фестиваленең лауреатлары билгеләнде һәм шул уңайдан фестивальнең гала концерты булып узды. Гран-прига 37 ел гражданнар авиациясында очучы булган Әхтәм Җамалиев лайык булды. Теләче районы Иске Җири авылы мәдәният йортында татар җырын башкаручылар арасында Карачтау авылы көйләре Тахир Якупов исемендәге беренче республика фестиваль бәйгесенә йомгак ясалды. Барлыгы 132 гариза килгән булган, шулар арасыннан 20 лауреатны сайлап алдылар. Тахир Якупов безнең якташыбыз, легендар якташыбыз, бийек татар халкының мәгърур улы. Biz onun bula şın manasında gururlanabız. Onun isminde rayon üzerine uram isminde kirti onun isim bile birgelep. Hem indi bugünkü günde en matır uramların birsine eğlendirip boyunca işleyimiz. Tatar halkının en körnekli şunday moң ustası, qavatlanmaz moң ustası. Ol bizden gururluk. Әйе, татар халкының дистәләрчә еллар узганнан соң кылган гамәлләре сокланы уятып, исемнәре милләт күңеленә мәңгегә уелып калырдай улуг шәхесләре бар. Birinci oluyorun tuzan, Карачтыларны җырлаган bir яшь кенә мотор тавыш белән шушы таныштым, шушы тавыш минем күңелгә керде. Һәм беләсезме, гаҗәеп бер мин аның турында исәлгән китапка язганда искә төшереп карамый әйтәм. Тахирне тыңлаган кеше бу кайсы авыл баласы микән дип әйтәдер дип уйлыйм. Чөнки шәһәрдә яшәп, шушы авыл табигатен, авыл моңы белән йөрәктән чыкка торган табигый аваз белән җырлаучы егетләрнең берсе булды. Халыкны милләт итеп таныту өчен аның шәхесләрен биеклеккә күтәрү зарур. Талантларны барлау, аларга зур игътибарлык күрсәтеп саклый алганда гына аның биеклеге бөтен дөньяга тарала. Ничектер bir яшьләрдән сорадым, Тахир Якупны белмибез диләр. Кем ул диләр, яшьләр. Шуңа күрә башка кирде бит менә бу бер. Ничек инде Тахир абый шундый мотор безнең легендар җырчы аның турында оныта башладылар. Шуңа күрә менә без җыелыштык та, уйлаштык та, и менә мондай фестиваль иштырга булдык. Biz аны алдан уйлаган кичкенәдән башлыйбыз, беренче ел пробнигына дип шундый 1 августка хәтле 132 заявка килде. Алар арасында Башкортстаннан бар, Удмуртиядан бар, Марий Эл, Чувашия, Татарстан, Киров өлкәсе. Менә шундый география. Фестивальнең үзенчәлеге нәрсә дигәндә, мин әйтә алам, фестивальләр бит гадәттә алар моңарчы уздырылган фестивальләр, алар инде теге пафос белән Казанда уздырыла, зурлап теге, анда яшьләр катнаша, анда профессионаллар катнаша, анда бер төркем, бер көлтә студентлар катнаша. Бу фестивальнең аерылып тора торган өлеше монда катнаша районнан, авылдан, районда, авылда һәм мәдәният йортларына йөрүче үзешчән кешеләр. Әлеге фестивальдә лауреат исеменә 20 катнашучы лайык булды. Алар арасында аерым башкаручылар белән беррәттән дуэтлар, Умырзая фольклор ансамбле, Дуслык халык ансамбле дә бар. Мен бик теләп катнаштым. Иң соңгы көненә генә туры килдем. Видео язма яздырып, жюри әгъзаларына җибәрдем. Һәм дә инде менә икенче турга уздым. Бүген инде икенче турдан гала концертта чыгыш ясаячакмын. Аллага шөкер дип әйтим, тагын бер үземнең шушы дипломнар сондыгыма дип әйтим, инде тагын бер лауреат исеме üsteldi. Тахир Якупов şu İlham abi Şakировлар кебек, Әлфия Павзаловлар дәрәҗәсенә куеп, мин аны шәхес буларак бик яратам, җырларын, җырлавын. Шуңа күрә бу фестивальдә катнашырга бигрәк тә беренче тапкыр бит әле, тарихта беренче тапкыр, шуңа күрә бик теләп ризалаштым. Әйтеп үтү урынлы булар. Тахир Габдулла улы Якупов 1946 елның 13 майында Казан шәһәрендә гади эшчеләр гаиләсендә дөньяга килә. Үзенең сәхнәдәге иҗат юлын Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә башлый. Соңрак филармониянең эстрада бүлегендә җырчы солист буларак хезмәт юлын дәвам итә. Biz аны беләбез, җырларын беләбез, җырларын җырлыйбыз. Телевидение тосмасында biz аның җырларын ишетәбез, күрәбез. Ләкин фестивале булмау, ул ничектер йөрәккә яра сала дип әйтсәң дә була. Чөнки кирәк иде
шушы шәхесне, Теләчедән чыккан шәхесне, авылдан чыккан шәхесне күтәрергә һәм аның дәвамчыларын дип әйтим, күрсәтергә. Җырчы 1999 елның 2 ноябрендә вафат була. Казанның Яңа Бистә татар зиратында җирләнгән. Таһир Якуповның сәхнә гомере кыска булса да, җыр гомере озын. Халкына булган эчкерсез хисләрен, хөрмәтен җырлары белән испатлап яшәде. Шуңа күрә дә милләте күңелендә Таһир Якупов дигән исеме калды. Фәннур Хасанов, Ания Гыйбадуллина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.